И вот то, что вот он упал, вот протащило, получается, по боковой части. Здесь вот все поободрало. Ну, маленько там крышку багажника. Авиатүзелеш районында яшәүче Артем бүтенен йокысыз үткәргән. Көчле җил аның гараж түбәсен ышыртып алып китә. Беркетелмәгән калайлар капка төбендә торган машиналар өстенә килеп төшә. Бәхеткә беркем дә зыян күрми. Листы на крышу гаража сложил, приготовил, чтобы... Колайларны түбәгә алып менеп, кирпечләр белән генә бастырып куйган идек. Көчле җил кирпечләрен дә, колайларын да алып ташладым. Калган колайларны да төшердек, чөнки һава торышына ышаныч юк. Кышка кадәр түбәне ябасы идек тә бит. Хәзер инде җәйгә калдым. Әле ярый төнлә булды, кешеләр йөрми торган чак. Планировалось крышу, да, ремонтировать, но погода внесла свои корректировки, как говорится, и пришлось все убирать. Сейчас уже до лета. Монысы Түбән Кама автовокзалы каршындагы тукталыш кырылмасы. Аны көчле җил берничә секунд эчендә әйләндереп каплый. Автобус көткән җәяүлеләр көч хәл белән читкә китеп өлгерә. Яшел үзәндә көчле җил яшь наратларны томыры белән йолкып ала. Аларны күп профильле лицей каршында утырткан булалар. Вот этот самый холодный фронт, а у нас заток как раз с Арктики идет. Татарстанда инде 3нче көннән бирле көчле җил, җылы Атлантик циклон, Арктик салкыннар белән алышынды. Якын көннәрдә температура төшә, 20 ноябрьдә җирне кар капларга мөмкин дип белгечләр. В связи с началом вот этого приземья, по сути дела, Календар буенча кыш 19-21 ноябрьдә башлана, чөнки бу вакытта тәүлек буенча уртача температура 5 градус салкынны күрсәтә, җир өстендә кар ятуы ихтимал. Хәзер атмосферада һава температурасы тиз үзгәрүчән, кискен төшә һәм күтәрелә. Бу исә көчле җилләргә китерә һәм шуңа юлларда бозлавык хасил була. Көчле бозлавыкка машина йөртүчеләр дә әзерләнгән, тәгәрмәчләрен күптән алмаштырып куйганнар. Купил новую резину. Яңа тәгәрмәчләр алдым, иң мөһиме алар яхшы булсын. Ә бозлавык бүген дә сизелә. Борылышта машинаны тота алмый башладым. Не надо торопиться в первую очередь. Ашыкмаска кирәк, тәгәрмәчләр дә кышныкы булырга тиеш. Шул вакытта бар да яхшы булачак. Җәяүлеләр дә көзге киемнәрен кышкы туннарга алмаштырган. Яңгырга караганда коры суык, күңелгә ятышлырак диләр. С вчерашнего дня зимнее пальто приготовила. Салкын айта дип укыдым да, кышкы пәлтәмне кичә үк әзерләп куйдым. Җылы киемнәремне дә чыгардым. Погодалар ярый бит инде. Әллә нинди тундырда кебек салкын түгел иши бездә. Җәй мотор булды, кояш булды һәр вакыт. Хәзер яңгырлар бетте. Коры погода китте инде менә хәзер. Коры погода үзебезне яхшы хис итәбез. Яңгыр вакытта өйдә булдым, инде салкын булгач менә чыктым шәһәргә. Йөгереп йөрим салкында. Салкын тимәсен дип. Мәскәүдә дә зыян күрүчеләр күп. Монда җил тагы да көчлерәк, тизлеге секундына 35 метрга җиткән. Шул рәвешле агачларны да аударган, түбәләрне дә куптарган, чүп җыю мәйданчыгы кыймасында җимергән. Аның тимер кисәкләре машиналарга килеп бәрелә. Бу көз безне дөрестән дә сыйлады дип әйтеп була. Әбиләр чагы да булды, кояш тотылуын да күрдек. Ә инде бу салкын, җиләс һава торышы озакка сузылмаячак дип белгечләр. Инде атна азагына температура 5-6 градуска күтәреләчәк. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.